Россия Федерация Конституциясы буенча практика өлешенә күчәбез. Балалар, экрандағы сорауларга җавап бирегез. Конституцияның төзелешен аңлатыгыз. Ничә кисәктән һәм ничә маддәдән тора? Дөрес. Ул преамбуладан, керешелештән һәм 2 кисәктән тора. Беренче кисәк төпелеш, ул 9 бүлектән һәм 137 маддәдән тора. Идарә рәвеше буенча Россия нинди дәүләт? Идарә рәвеше буенча Россия республика. Республика сүзе нәрсә аңлата? Республика сүзе югары хакимият органнары һәм вазифаи затлар билгесе бер вакытка сайлап куела дигән сүзне аңлата. Дөньяви дәүләт төшенчәсен аңлатыгыз. Дин дәүләттән аерылган ил дөньяви дәүләт дип атала. Россия Федерация Конституциясы буенча практик өлешебез тамам. Икенче дәресләрдә күрешербез.